Алай булырга тиеш түгел иде. Кайда без әйтәбез, ике дин бер рәттән бара, икесе дә бер үк дәрәҗәдә дип әйтәбез. Бүгенге көндә һаман без күрәбез нәрсә, бу сүз дөрес түгел. Шуннан да һаман христианнарга юл ачыла һәм аларның мәктәпләре берәү генә түгел Казанда. Бүгенге көндә без мәсәлән беренчесен сала алмыйбыз дигәндәй, беренчесен хәстәрләп оештырып чыга алмыйбыз. Алар инде икенчесен һәм башкаларын бәлкем Татарстан буенча дагы дигәндәй таратырга җыеналар. Бу беренчедән гаделсезлек. Татарстанда булганда дигәндәй без инде шушы мөмкинчелекләрдән кулланып калырга тиешбез. Проблемалар әлбәттә күп. Проблемалар бина белән, мәчет белән, җылылык белән, свет белән юк әлбәттә. Ләкин менә шушындый бер әйтик инде мәгънәви яктан, бер-беребезне аңлау яктан проблемалар бар. Авылыбызда да рус теленәрәк күчә башлады мәктәпләр. Шуңа күрә әзрәк борчуларыбыз да бар. Менә безнең авыл чиста татар авылы иде. Руслар кайтып урнаштылар. Без балаларыбызны татар телендә укытасыбыз килми диләр. Алдагы көннәрдә уку йортларына да керергә бит инде һаман рус теле кулланыла. Менә бу мәсьәләне, бу проблеманы әйтик, динья нәзарәте белән берлектә ничек тә булса чишеп була микән сезнеңчә? Ничек чишеп була? Әлбәттә була инде. Мин мәктәпләргә керергә дип иң беренче 2000 еллардан ук тырыша идем дә мәктәпкә кереп булмый шул. Керә алмадык. Мәктәпләрдә әз генә теге факультативлар, түгәрәкләр оештырып, менә шулай итеп эшләсәк, бәлки алар тартылырлар, тартылучы балалар бар, кызыксынучы балалар бар. Менә мин үзем авылда хезмәт иткәч, балаларны мәдрәсәгә җәлеп итү, менә бу дингә җәлеп итү җиңелрәк шәһәр ниләрен караганда. Чөнки авылда менә бу әле әбинең сүзләрен тыңлау дигән нәрсә бар. Ягъни һәрбер буын белән әле бар бер теге элемтә кебек. Шуңа күрә менә бу яктан әтиләре һәм әниләре шулай ярдәм итә мәчеткә һәм мәдрәсәгә балаларга җөрегә инде. Һәм конкурслар белән, төрле чаралар белән, төрле викториналар белән менә шушы балаларны инде дингә, мәдрәсәгә инде тартырга тырышабыз инде.